26 aprel көне Хвалынск шәһәрендә гомер кичерүче якташларыбыз Бахтияровлар гаиләсенә матур бәйрәм алып килде. Бүген алар үзләренең мәрҗән туйларын, 35 ел бергә гомер кичерүләрен каршылыйлар. Шушы күркәм гомер бәйрәмнәре белән ихластан аларның балалары Раил, Наил һәм Руфинушка котлыйлар. Әлеге теләкләргә әниләре Рәйсә апа, бала аныклары белән һәм барча якыннары да бик теләп кушылалар. 35 ел бергә, иңне-иңгә куеп, бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, матур гомер кичерәсез. Әйтергә кирәк, тормышта ул савыт-сабада шылдыр диделәр. Менә инде сезнең тормышыгызда да төрле көннәр булды. Бер кашыктан башлап, үз тормышыгызны җыеп, туган авылыгыз Яңа Земницадан күчеп яши башладыгыз. Бүгенге көндә инде сез олыгаеп, балаларыгызны өчесен дә укытып, матур гомер итәсез. Без сезгә охшап, кичкенәдән үк эшкә өйрәнеп үстек. Бәлки шуңа күрәдер, бүгенге көндә һәммәбезнең дә үз яшисе, фатиры бар. Без барыбыз да сезгә бик рәхмәтле. Матур, бәхетле балачак күреп, сезнең сөю назыгызда коенып яшәдек. 35 ел бергә гомер итеп, сез бер-берегезне бик яхшы аңларга өйрәнгәнсез. Бер караштан сүзсез дә аңлашасыз дигән шикелле. Әниебез татар хатын-кызларына гына хас булган сабырлык күрсәтеп, әтиебез шын ир-ат буларак гаилә башлыгы булып яшәп килә. Бу матур туй көнегез котлы булсын. Алда әле алтын һәм бриллиант туйыгызны да каршыларга язсын. Ә без үз ширатыбыздан сезне бәхетле итеп, гаиләләр корып, тиздән әби-бабайлар итеп оныклар бүләк итәргә ышандырабыз. Белегез, бик яратабыз сезне акыллыларыбыз. Әти-әни, безнең өчен кадерлесез. Без бәхетле җирдә сез барга. Фәрештәләр кунсын иңнәрегезгә, мәрҗән туйыгыз белән котларга. Парлап канат кагу җиңелрәк, тормыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләрегез шелтерәп аксын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Хөрмәтле Бахтияровлар гаиләсе, Асия Рәшитовна һәм Рушан Равилович, без ихластан матур теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә балаларыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Bullet
Быхтияровлар гаиләсе Рошан Равил улы һәм Асия Рәшид кызын мәрҗән туйлары белән котлап, Яңа Земница авылыннан газиз әниләре Разия Усмановна, кызы Рәхимә, улы Ринат гаиләсе белән, Хадиша Усмановна, Расимә Усмановна бала оныклары белән һәм барча туганнарыгыз да кушылып, котлау хаты язганнар. 35 ел элек Сөлектәй улыбыз һәм сылу кызыбыз гаилә корган чаклар бүген дә хәтердә. Үз балаңны чыгарып җибәрү һәр ата-ана өчен җиңел түгел. Ләкин киявебез Рушан бар ышанычыбызны да аклый алды. Матур гаилә корып, алар мәхәббәттә, татулыкта 3 бала үстереп бәхетле яшәп киләләр. Аларның тормышыннан да, яшәешеннән дә без бик канәгать. Безгә күрсәткән хөрмәтләре өчен дә рәхмәт әйтәбез. Кадерлеләребез, сездә ярдәмчел, тырыш якыннарыбыз булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә балалар бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрендә, кышларында кайгы хәсрәтсез каршыларга язсын. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә икән гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен сезгә парлы яшәү, парлы гомерләр. Мәрҗән туйда, мәрҗәндәй төзелеп, үсеп җитте сезнең балалар. Әниегез, барча туганнар да сезгә саулык теләп калалар. Әле яңа гына кушылгандай, күгәршеннәр сыман яшисез. Бергә бар авырлыкны җиңеп чыгып, кайгы хәсрәтләрне белмисез. Парлы канат кагу җиңелрәк, Ходай сезне ялыгыз итмәсен. Халыктан чит бәла-хазаларны гаиләгезгә Раббым бирмәсен. Тормышыгыз тулы, барсы да бар, язсын тиздән туйлар уйнарга. Ак яулыклы әби, тулы бабай, исәнлектә генә булырга. Кадерле Асия Рәшитовна һәм Рушан Равилович, мәрҗән туйыгыз мөбарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Алдагы күчтәнәш бары сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Yazda şeşekə kumile olmağış bakşaları, kızarıp da olanıp da ilgiri olmaları. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyilir, məhəbbət bakşalarında ziyurazga dürünüp. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyilir, məhəbbət bakşalarında ziyurazga dürünüp. Almalarının şeşkələrin salxın qırav almasın. Berkisken olma yolğanmı bu emirgə yazmasın. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyilir, məhəbbət bakşalarında ziyurazga dürünüp. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyilir, məhəbbət bakşalarında ziyurazga dürünüp. Seni bir alma, min bir alma, bir-birimizga o'sgan biz. Yoshlik yozida qovushgan bor almalar ekanimiz. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyilir, məhəbbət bakşalarında ziyurazga dürünüp. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyilir, məhəbbət
hür хатын-кыз, бәхетле хатын-кыз.